Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban ham muhabbat iyasi bo'lgan Alloh ismi bilan ixtiboringizga Boshqirdiston tatarlari milliy madaniy avtonomiyasining bugungi programmasini taqdim etamiz. Assalamu alaykum aziz imandoshlar. Biz sizni Ixlos masjidining televizion studiyasida salomlaymiz. Bulutlardan da istarak şişmeler var. Yer astlarında shaharlar var. Her narsada bizning g'am var. Bugün bizning ko'ngillarimiz bizning g'am Ufa Nur Tatar davlat teatrına yönelgen. 21 sentyabrda Ufa Davlat Tatar Nur teatrının 27 sezonu açıldı. Hazır biz sizin ixtibarınızga Milevşa Latipova hazırlagan sahifani taqdim etamiz. Ufa Nur Tatar Davlat teatrı to'g'ri tomoshabchisina yana eshiklarini ochdi. Nihoyat Nur kutib olingan 27 teatral sezonga oyoq basa. G'afur Qayumovning o'pqin ustida o'yin dramasini qo'rarga kelgan tomoshabchilarni Nur teatrining barliq artistlari salomlarga oshiqdi. Bizning uchrashuvlar sizga yil davomida unutulmaslik kechirishlar, ruh ko'tarinki, ilhom ham dard bo'lak etsin. Yangi sezonda Nur kollektivina 5 artist üsteldi. Olar Tuymasi Tatar teatrından kelgan professional aktyorlar Marat Hasanov, Shulpan Rayanova hem Ufa Davlat san'at institutini tamamlagan yosh artistlar Inji Kashapova, Dinar Temirshayev hem Liliya Tajiddinova. Teatrning legendar aktrisasi Saviya Sirayeva yangi xizmatdoshlarini tilaklarini yetkirdi. Her foydagina xalq arasında bulsanız da sizni quloqlar tinglar, ko'zlar kuzatir. Şuna göre o'zingizni Nur teatri artistimin deb tuturga uyrenibіз zinhar. Сабақташларының уңышларына сүйеніп, шатлыкларын ортаклашырга башка театр арtistlары да келген иде. Улар бик шаян була турганлар. Мин уларның арасында улар һәр вакыт көлүп, шаяртып Мен өзім Баймак районунан, улар битинде Баймак районунда улай татарларды көрүп булмай. Мен мында келгәс хайран калдым уларның асык күңелле булударына, һәр вакыт йөзләрендә елмаю, шаярышып, көлүп 4-нче курста біткенде һитмәйдә калдык светикте була. Кемдер Nur театрына репертуар белән танышырга, кемдер ял итер өчен, кемдер яшьлеген искә төшерергә килә. Nur театры безнең өчен яшьлегебезне искә төшерер өчен килдек. Biz 57 yıl yaşayız, gil жүребез концертларга, театрларга. Затында торабыз, барыбер киләбез. Такси жолап булса да кайтабыз. Мин Бәләбәй шәһәрендә, минем Уфада кызым яши. Күптән киләсем, театрга теләгем бар инде. Килеп артистларның кайберләренә театрдан, телевизордан күргән бар, шуларны инде сәхнәдән күреп, күңел күтәреп, бәйрәм итеп кайтасым килеп, менә шуның өчен инде килдем. Яшьләрнең театрга йөрүләрен теләринем, чөнки сәнгать кешенең күңелен яхшырта, кешенең уй-фикерләрен асыклай. Шулай ук иҗат мизгеленең ачылу тантанасында Нурлылар үзләренең якын дуслары, журналистларга рәхмәтләрен белдерде. Сәхнәдә Nur театрының тормышын даими рәвештә яктыртып торучы масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләренә рәхмәт хатлары тапшырылды. Nur театрының җитәкчелеге әйтүенчә, 27-нче иҗат сезоны төрле кызыклы чараларга бай булачак. Күптән түгел Nur балалар һәм ата-аналар өчен фантазия операциясы дип аталган әкият әзерләде. Әлеге вакытта яңа комедияның репетициялары бара. Матур итеп яңа спектакльләр чыгаргасын, Алла бирсә октябрьдә менә яңа премьера көтелә. Мин анда төп рольне башкарачакмын. Тамашачыларны чакырам, килсеннәр, күрсеннәр. Матур итеп ял итәрләр. Nur үзенең тугры тамашачысын шатландыру белән беррәттән чит ил театр сәхнәсендә дә уңышлы чыгыш ясый. Күптән түгел Уфа Nur Татар театры Казакстанда узган 2нче халыкара Каспий яны илләре фестивалендә катнашты. Беренче тапкыр ниһаять Nur театры чит илгә чыкты. Ул чит ил бик ерак түгел әлбәттә. Казакстан барыбер чит ил. Актау шәһәрендә 2нче бөтен дөнья Каспий диңгезе янында урнашкан дәүләтләрнең театр фестивале булды. Һәм без шунда үткәннән килгән ханым спектакль алып, барып бик макталып кайтты. Шулай. Аны атларга
Рәхмәт. 2019 ел Россиядә театр елы итеп игълан ителде. Димәк, тиздән иң кызык һәм мактыргыч вакыт башланачак. Сихри Нур театры дөньясына рәхим итегез. Без сезнең белән очрашуны һәр вакыт көтеп алабыз. Ни өчен дигәндә, театр тамашачысыз ул театр түгел. Менә киләсе сезон, 27-нче сезонда һәр вакыт шулай бергә үткәрергә язсын. Исән сау булыгыз. Бер үк ширләшмәгез. Һәм һәр вакыт безнең спектакльләргә килеп торыгыз. Миләүшә Латыйпова, Илдар Еникеев, Нур театры. Бүтін әһле ислам җәмәгатебез игътибарына, исеме исламның яшел байракларына алтын укалар белән язылган бөек ислам галиме Muradullah Рәмзи Әл-Минзеләви тормыш юлы һәм иҗатына багышланган халыкара фәнни-гамәли конференциядә катнашырга чакырабыз. Белегез ки, тарихны никадәр яхшы белсәгез, шул кадәр илаһиятче булырсыз. Конференция Русия мөселманнары үзәк диния нәзарәтенең 230 еллыгына багышлана. Тарихыбызның якты сәхифәләре 3 ноябрьдә Ихлас мәчете конференцияләр залында ачылачак. Зирәк зиһен, камил акыл, тулы иман әһелләребезне иртәнге сәгать 9-да кулаш ачып көтәбез. Хөрмәтле тамашачылар, хәбәрегез булсын ки, 25 сентябрь көнендә Мифтахдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының бинасында Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының нәүбәттәге җыены булды. Бу җыелышта сөйләнмәгән сүз калмады милләт мәҗлесендә. Әлеге җыенда галимнәр, педагоглар, республикабызның төрле почмакларыннан килгән татар теле укытучылары, мәдәният эшлеклеләре, Башкортстан мәдәният министрлыгы, мәгариф министрлыгы вәкилләре һәм башка үзебезнең телебезгә, динебезгә битараф булмаган бик күп шәхесләр катнашты. Әйе, туган тел тәмле тел. Туган тел татлы тел. Тәмле дип телеңне йотма. Туган телеңне онытма дигән фикерләр гәүдәләнде. Әлеге җыенның исеме Туган тел кичә, бүген һәм иртәгә дип атала иде. Чынлап та бу аның исемегенә дә бик зур, бик тирән мәгънәгә ия бит. Безнең биредә безнең туган телебезнең язмышы, аның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәк язмышы турындагы бик тәфсилле сөйләшүләр булды. Хәзер каршыгызда Мифтахдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының татар теле кафедрасының мөдире профессор Илшат Сахиятулла улы. 90-нчы еллардан соң 2008 елга чаклы Россия Федерациясының югары уку йортларында 10-нан артык татар кафедралары югары уку йортларында эшли иде. Ләкин инде соңгы 10 елга якын вакыт эчендә бу кафедраларның күбесе ябылды. Әйтик, Мәскәүдә, Чувашияның Батыр районында, Ижауда, Ырымбурда, Тубылда, Төмәндә күп кенә татар кафедралары үзләренең эшләрен туктаттылар. Тик Татарстан югары уку йортларыннан тыш, Башкортстан Республикасында гына без 3 уку йортында татар кафедраларын саклап калдык. Әйтик инде Башкорт дәүләт университетының Стәлтамак филиалында, Башкорт дәүләт университетының үзендә һәм Мифтахдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында. Әйтергә кирәк, бу кафедралар үз тарихларында заманда бик зур шундый мәдәни, фәнни, мәгариф эшләре алып бардылар. Бу кафедраларда гыйльми көчләр генә түгел, шундый иҗтимагый, мәдәни көчләр дә тупланган иде. Һәм алар үз чиратында төбәктәге мәгариф үзәкләрен, этно-социаль
мәсьәләләр буенча Татарстан Республикасы белән бәйләп торучы да булдылар. Әйтергә кирәк, алар аша Татарстан Республикасы төбәкләрдәге татар мәдәни этносоциаль хәлләрен дә белеп тордылар. Бүгенге көндә андый үзәкләр әйтүем буенча Татарстанда һәм Башкортстанда гына калды. Заманында Татарстан Республикасында төбәкләрдәге татар үзәкләрен саклау буенча шундый дәүләт программаларында ниндидер махсус чаралар күрелмәде. Киләчәктәге дәүләт программаларында татар телен саклау, аны үстерү буенча дәүләт программаларында менә бу төбәктәге үзәкләрне саклау мәсьәләсендә карарга кирәк. Шул исәптән мин съездда үземнең чыгышында әйттем. Бүгенге көндә югары уку йортларында яңадан мондый кафедраларны оештыру, татар теле һәм әдәбияты укытучыларын әзерләү бүлекләрен булдыру мөмкин булмаган очракта без барбер ниндидер шундый мәдәни, гыйльми үзәкләрне булдырырга тиешбез. Кем дигәндә мин мондый үзәк безнең булырга тиеш Себердә дип әйттем. Тубылдамы, ул Төмәндәме, ләкин ул үзәк безнең булырга тиеш. Чөнки Башкортстаннан кала Себер төбәге ул татарның тупланып яшәгән тарихи җирләренең берсе. Шулай ук бөтен Россия татар теле һәм әдәбияты укытучыларының съезды Россия Федерациясының Дәүләт Думасы туган телләр турында законны икенче укылышта карау алдыннан уздырылды. Мин моны очраклы түгел дип саныйм. Чөнки татар теле һәм әдәбияты мәсьәләсе белән, аның язмышы белән шундый авыр вакытта татар теле һәм әдәбияты укытучыларының фикерен дә җиткерү кирәк иде. Һәм съездда фикер алу барышында туган шундый карарлар, бу съездның карарлары мин Иманым Камил Дәүләт Думасының бу законны карау комиссиясына җиткерелгәндер. Һәм законны кабул итүдә съездның да татар теле һәм әдәбияты укытучыларында фикере исәпкә алынгандыр дип ышанасым килә. Әлеге кеңейтелгән киңәшмәдә катнашкан һәр җитәкче үзенең фикере белән уртаклашты. Надо сказать, что в школах района обучаются 5400 школьников, в том числе, значит, 54% это большая часть, свыше 2500, это будут татары, школьники татары. Как вот изучать родной татарский язык? На сегодняшний день в школах изучают родной татарский 788 детей татарской национальности. 207 обучаются в 5 школах, где язык преподавания также татарский. Это около 1000 детей. Следовательно, 30% только татар изучают у нас татарский язык как родной и как школы на татарском языке. Остальные дети татары, как они изучают свой родной язык? Об этом вот сегодня важнейшая эта задача для муниципального района, для администрации Шишминского района. Дело в том, что за последние годы, после введения единого госэкзамена, среди родительской общественности пошла такая тенденция. Они стали своим детям выбирать родной русский или башкирский язык, потому что татарский и башкирский наиболее близкие друг к другу. Чтобы на языках разных изучая не распыляться, они выбирают русский как родной язык, потому что на ЕГЭ за русский язык они должны получать высокие баллы. В Шишмах сегодня духовная культура начала в последние годы, получила свое развитие. Здесь 33 мечети у нас действуют сегодня, в каждой деревне практически, и 2 церкви.
при мечетях и при церквях центральных поселке Шишмы действует медресе. Совместная работа педагогов наших школ района, родительской общественности, церкви, религии, у нас и православная, и мусульманская представлены. Это приведет к тому, что мы будем свой родной язык дальше больше выбирать и изучать. Татар теле туган теле буларак, әлбәттә, кеше бит үзенең мие шулай барлыкка килгән. Без менә үзебезнең туган телне әйбәтрәк белсәк, безгә инглиз телендә, рус телендә җиңелрәк була өйрәнергә. Шул аяктан караганда да. Шуның өчен менә туган тел ул безнең самосознание, бу кешенең эчтәгелек культурасы, мәдәнияте. Шуның өчен менә без әле ул яшьләр аны мәктәптә укыганнар барса, может быть, теге төшенеп бетмәйләрдер. Әзрәк үсә бара, алар аңлайлар. Менә мин дә шушы үзем теге эксперт буларак беләм. Татар теле, менә туган теле буларак белсәң әйбәтрәк. Син рус телендә, бүтән телләрендә әйбәтрәк беләчәксең. Шулай. Әлеге көндә туган теленең мәктәпләрдә бик әйбәт түгел дип сәң дә дөрес була. Укыту. Минемчә бу бүгенге чараның файдасы шуның өчен зур. Без белдек менә нинди менә Кыйгы районында, Шишмә районында, Уфада, бүтән шәһәрләрдә, Бәләбәйдә, Октябрьскийда, бүтән җирләрдә проблемалар ничек. Бу проблемалар бар җирдә дә хас ошаган, но үзләренең ниләре бар, специфика бар. Но әйтергә кирәк, күп нәрсә кешедән тора. Менә урында яшәгән укытучылардан тора, администрация эшмәткәрләреннән тора. Шуның өчен минемчә без шушы позитив примерларны карап, без үрнәкләрне карап, шуларны бөтен республика халкына таныштырып, дальше шундый без. Сегодняшнее совещание, мне кажется, очень актуальным и значимым в свете реализации государственной национальной языковой политики в Республике Башкортостан. Выражаю благодарность нашей федеральной автономии, национальной культурной автономии татарской, за ту большую работу многоплановую, которую она проводит по сохранению культуры языка татарского народа, по сохранению родного языка. Вот в течение года прошло очень много мероприятий. Очень интересный проект Белешфест, который разработала региональная национальная культурная автономия татар Республики Башкортостан, получила поддержку на самом высоком уровне и была поддержана грантом президента Российской Федерации. Прошла в Бузякском районе с участием многих районов Республики Башкортостан, с участием не только татарской общественности, но и удмурты, марийцы, башкиры, русские приняли участие в этом фестивале. И уровень проведения этого фестиваля, и сам фестиваль был оценен очень высоко. И в настоящее время он вошел в финал конкурса туристического, который проводится ежегодно Россией. Хөрмәтле тамашачылар, халык шагыйребез, күренекле драматург Туфан Миңнуллин бабабыз булай диде. Сез бәхетлеме дип сорагач, мин бәхетле диде. Ләкин мин бәхетле булып, халкым бәхетсез булса, телсез, ватансыз булса, андый миңа бәхет кирәкми дигән иде. Күрәсез, зиялыларыбыз, галимнәребез бу мәсьәләне бу көндә 21-нче гасыр башында шулай фикерлиләр. Кызганычка каршы туган телсез бәхетле генә түгел, минемчә милләт тә була алмый. Чөнки менә туган тел, шушы родной язык, туган тел ул милләтнең шул бер күрсәткече. Әгәр дә туган телебезне югалтсак, без киләчәктә кызганычка каршы милләтебезне дә югалтырга мөмкин. Шуның өчен менә туган тел, дин һәм гореф-гадәтләрне саклап калу ул һәрбер гаиләнең һәм шулай ук хөкүмәтнең дә бурычы. Чөнки менә бездә күп әйтәләр патриотик тәрбия алып бару буенча. Әмма ул бит нәрсәдән башлана? Менә агач нәрсә белән ни өчен теге ул теге җил даулар булса да теге нык тора, әгәр дә аның томырлары нык булса. Менә шушы әле әйткән гореф-гадәтләр, дин һәм туган тел ул безнең милләтнең томырлары. Әгәр дә без шушы томырлары бетсә, кызганычка каршы ул агач та көчле булмай. Әгәр дә инде менә нәрсә дип әйтим инде,
әгәр дә без милләтне дә саклап кал, менә безнең элек Советлар Союзы чоры вакытында да, бүгенге көндә Россиядә менә ул күп милләтле республика, күп милләтле дәүләт. Әгәр дә менә шушы һәм без бу безнең бойлыгыбыз да, көчебез дә дип әйтергә була. Biz şuşa күп милләтле булуыбыз белән, шушы милләтләр бергә тату яшәү белән безнең дәүләтебез көчле. Әгәр дә инде без моны саклап кала алмаячак, дәүләтебез дә шушы томырсыз агач кебек булачак. Теге төрле чит илдәге нәрсә дип әйтим, пропагандага бирешергә ул чакта, әгәр дә безнең шушы томырларыбыз булмаса, ул чакта безнең яшьләребез аеруча төрле кирәк булмаган йогынтыларга алар тиз бирелешәчәк. Шуның өчен безгә кирәк дәүләтебез көчле булсын өчен дисәк, безгә милләтләрне саклап калырга кирәк. Һәм шушы милләтләрнең томыры булган туган телебезне саклап калырга кирәк. Минемчә, туган телсез милләт була алмый. Әлеге җыенга һәр педагог үзенең зур уңышлары белән килгән иде. Гомерен татар теле укытуга багышлаган педагог, татар теле укытучысы Илшат Әнвәр улы Нәҗмиевне да тыңлыйк әле. Безнең Куергаз районында татар теле һәм әдәбияты Яңа Мораптал, Шәбагыш, Зәкишмәт, Абдул авыл мәктәпләрендә укытыла. Укытучыларның барысы да югары белемле, югары категория ия укытучылар. Һәр мәктәптә туган теле һәм әдәбияты буенча кабинет җиһазландырылган. Безнең бүгенге иң төп мәсьәлә татар теле һәм әдәбияты буенча бердәм дәүләт стандартларына яраклы дәреслекләрнең җитмәүе. Менә финанслау җитешмәү аркасында һәр класста берәр яңа китап кайтты, бер генә китап. Менә шул иң төп мәсьәлә. Менә татар теле һәм әдәбияты укытучылары безнең районыбызның җәмгыять оешмасында һәм тормышында бик актив катнашалар. Тыңлауы карап торуы да никадәр гүзәл, никадәр күркәм. Әгәр дә адам баласы китаптан укыганын түгел, яшәгәнен сөйләсә, шуларның берсе татар теле укытучысы, Кыйгы районыннан килгән тәрбияче һәм шөһрәтле укытучы Җәмилә ханым. Эшем процессында менә шушы еллар арасында бик күп уңышларым булды, әлбәттә. Ул уңышларга җитешүе бик җиңел булмады. Бик күп проектлар, бик күп реформалар үткән, һәр төрле экспериментлар үткән, шырны үткәргә туры килде миңа. Һәм кайсы шырны гына алсак та, туган телләрне укыту мәктәптә һәр вакытта ниндидер авырлык тудырды. Һәм менә шушы авырлыкларны, проблемалар шишкән вакытта мин һәр вакытта уртак тел таба белдем, җитәкчеләр белән дә, мәктәп белән дә, ата-аналар белән, укучыларым белән дә. Әгәр шулай булмаса, инде мин бүген эшләп тә йөрмәгәндә булыр идем. Дәреслекләргә килгәндә, әлбәттә, тоже проблемалар бар. Кайчандыр алар бик артык яттылар, кайчандыр җитмәде. Бүген инде ФГОС белән программасына ярашлы заманча таләпләргә байтак кына дәреслекләр чыкты. Мин инде Казан белән бик тыгыз бәйләнештәмен. Менә бит инде коллегаларымнан сүзләр ишеткәнем бар. Кайсы бер дәреслекләрдә Татарстан минең туган республикам дигән шигырьләр бар. Biz аларны урап китәбез, без Башкортстанда яшибез дигән фикерләрдә ишетергә туры килә. Ләкин мин ул шигырьләрне узып китмим. Татарстан бит ул безнең милләтебезнең тарихи җире. Аннан безнең ата-бабалар үсеп чыкканнар. Менә шушы шигырьләрне, шушы материалны, бирелгән материалны дәреслектә мин берләштерәм. Без Татарстанда яшәмәсәк тә, Башкортстанда яшәсәк тә, ике республика янәш яши. Безнең телләребез бер, динебез бер, уртак фикердә без дус яшәп гасырлар буена бергә яшибез. Һәм без үзебезнең тарихыбызны да, бүгенге көнне дә, үткәнне дә чагыштырып, иң матурын гына киләчәктә үстергә тиешбез. Менә шундый матур фикерләрне инде мин дәресләрдә кулланам. Әти-әниләргә җиткерәм. Кызганычка каршы, әлбәттә, бүген әйтүемчә инде туган телләр бик авыр чор кичерә. Мәктәпләрдә туган тел өчен родной русский дигән предметта килеп чыкты бит инде. Һәм миңа шунсы шунсы гаҗәпләндерә. Инде гасырлар буена бик рус теле бит инде классик тел булып формалашкан. Һәм мәктәпләрдә ничектер шушы бик рус теленең ниндидер бер родной рада бар микән дип, бер үк телне икегә бүлгән кебек без. Инде шулай була икән, әнә бездә сорамыз родной татарский дәресләрен.
я болмаса родной башкирский дәресләр. Менә шушындай нюанслар әйтеп аңлашыла бетмәгән әйберләр байтак тәҗрибә эшендә. Чөнки туган тел дәресләре алар белем генә биреп калмый, алар тәрбия дәресләре. Менә әдәбият дәресенең программасына актарып карасаң, өйрәнеп карасаң, 30-дан артык, хәтта 40-ка якын әсәрдә сәламәт тормыш проблемалары күтәрелә. Менә Сәлих бабайның «Өйләнү» дигән әсәрен генә алсаң да, аның яшь вакыттагы теге эфир кулланып, тегендәй мондый нәрсәләр белән булу, соңыннан аны ташлау, балаларга җиткерү бүгенге көндә эчкечелек, наркомания чәчәк аткан вакытта менә шу дәресләрнең тәрбияви әһәмие байтак күп, һәм алар ярдәм итәләр дә. Инде шушы проблемаларны җиңү өчен бик авыр шартлар тудырасы, без тик ятмыйбыз, эшлибез. Инде мен хәзер үземнең укучыларымның балаларын укытам. Татар теле укытучысы гына түгел, дәү әниле татар теле укытучысы булып йөрим. Үземнең оныкларымны укытам. Хәзер инде минем оныкларымның балалары бар. Арслан дигән улым бар һәм Ания дигән кызым бар. Оныкларым бар. Менә нәрсә дип әйтим тагын да истәп, мин бик шатман. Бүген дә сафтамын, бүген дә шушы бәләкәйдән үзем хыялыма кергән татар теле укытучысы булу дигән хыялымны бүген дә дәвам итәм. Минем юлда очраган кыенлыкларны җиңәргә өйрәнгәнмен инде. Тагын булса да мин аларны ярып чыгармын дим һәм шушы үземнең матур тәҗрибәмне яшь укытучыларга биреп калдырырга бөтен теләгем. Әлеге чараны оештыручыларның берсе Альбина Габит кызы Халиуллинага сүз бирик. Без бүген туган тел кичә бүген иртәгә исемле киңәшмәгә җыелдык. Ул киңәшмә киңәйтелгән киңәшмә, чөнки Башкортстанның татарлар күпләп яшәгән бик күп районнарыннан, район хакимиятеннән җирле мәдәни автономия вәкилләре килде. Бүген залда безнең 110-дан артык кеше, һәм алар барысы да туган тел дип, туган мәдәниятебез, аның кыйммәтләре хакында сөйләшергә җыелдык. Әлбәттә, чыгышлардан күренүенчә, урындагы җирле милли мәдәни мөхтәрият кешеләрен туган тел проблемасы, аны укыту, мәктәптә туган телләрне укытуда дәреслекләр белән тәэмин итү мәсьәләләре, шулай ук укытучыларның дәрәҗәсен күтәрү, анда инде нидер исемнәр юллау, квалификациясын күтәрү күп мәсьәләләр дә бар. Яңа йөзләр, яңа танышлар бар дип әйтәбез, чөнки монда милли проблемаларга кирип киткән яңадан вәкилләрне күрәбез. Әлбәттә, алар арасында яшьләрнең булуы да шатландыра, җитәкчеләрнең булуы да шатландыра. Әлеге киңәшмәдә Мәгариф министрлыгыннан, Мәдәният министрлыгыннан, Башкортстан хөкүмәте вәкилләре дә бар. Әлеге киңәшмә нәтиҗәле һәм үзебезнең халкыбызга файдалы булыр дип өметләнәбез. Эй газиз милләтнең уллары, күрегез, ишетегез, белегез. Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының ректоры, Башкортстан дәүләт Корылтай депутаты профессор Равил Марван улы Асатуллин Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының хезмәтен әнә шулай бәяләде. Национальная автономная культура татар Башкортостана сегодня делает все для того, чтобы язык, культура татарского народа в Башкортостане и на всей территории России был представлен очень серьезно. Многие события сегодня объединяют людей. Это икеокыш, тукайские мелодии, конкурсы, встречи, фестивали на земле Буздяка, на других территориях, в Чешминском районе, в Стерлибашевском районе. Все это, конечно, нас объединяет. Мы с большой радостью восприняли известие о том, что в Республике Башкортостан в Уфе будет поставлен памятник Габдуллы Тукаю, человеку, который для татарской культуры, для мировой культуры, для тюркской культуры является символом. Человек, который прославил нашу тюркскую культуру и был в Уфе. Этот исторический эпизод, он должен, конечно, закреплен в истории нашего города. Я думаю, что это место станет местом, куда будут приходить дети, возлагать цветы, где будут читать стихи на татарском языке, на многих языках мира, которые переведены стихи
Габдуллы Тукая. Конечно, это событие, большой праздник. Мы с нетерпением ждем той даты, когда будет возложен фундамент и появится сам памятник. И, конечно, это место, повторюсь, будет местом, где будут проходить праздники национальной татарской культуры. Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясы үзенең соңгы 9 еллык хезмәтен фикерләде. Әлбәттә, анда хак сүзләр һәм тәнкыйтьләр дә булды. Тәнкыйть, чөнки бер милләт үзен тәнкыйтьли белмәсә, ул тормыш сәхнәсеннән югалуы мөмкин. Халкыбыз да бу мәсьәләләрне тәнкыйть күзеннән дә кичерде. Хәзер Рима Амир кызы Утяшева Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының бүгенгесе, киләчәк хыяллары хакында сезгә баян итәчәк. Без әле үзебезнең федераль автономиянең 20 еллыгына әзерләнәбез. Менә 3 делегат пока сайланган. Рамил Александрович Бигнов ул беренче безнең рәисе иң беренче 9 елда сайланган. Альбина Габидовна Халиуллина ул безнең доцент, Акмулланың доценты кафедрасының, татар кафедрасының, ләкин ул Альбина Габидовна Шөкрә федераль автономиянең ревизионный комиссияның члены. Ну, мин инде как әлеге бүгенге как действующий председатель совета. Ләкин мин яздым ilk хат, тагы 2 урын сорап, бәлки бирерләр, чөнки безнең Башкортстанда миллионнар татарлар яши, 5 урын автономиягә булыр әйбәт күп булмас иде. Иң мөһиме безнең хәзер нинди планнар? Менә 19-20 елга. Иң беренче Тукайга. Менә 29 октябрьдә Республика комиссиясе 4 эштән ала бер конкурс памятникка, Тугай һәйкәлгә. Шуннан уйлыйм инде 19 елда безнең автономиягә 10 ел була. Без аны Республика хөкүмәтенең администрациясендә сөйләштек. Майның азагында үткәрәбез зур менә шундый чыгыш, чакырып 40 регионнан үзебезнең милләттәшләрне Илдар Игҗилмудинов белән бергә безнең федераль автономиянең рәисе, Госдуманың комиссия рәисе һәм менә шунда үзебезнең туганнарны чакырып ассамблеяны бөтенсен бергә үткәрәчәкбез май аенда 19 елда зур шундый чара. Аннан соң ышанам инде шул 19 елда Тукайга һәйкәл урыны инде куелырга тиеш. 20 елда Тукайның туган көненә биле һәйкәлне без менә бастырып куярга тиешбез Уфага Тукай һәйкәлен. 20 елда безнең Кудашевага Фәрдә Ягудовна 100 ел. Анда да без 2 акышны матур үткәргә тиешбез. Үзебезнең чараларны кирәк үткәрергә. Шуның өчен менә безнең планнар бик күп. Әле бара кирәк июльнең аенда 19 елда Казанга безнең активларны. Әле менә уйлап торам, һәр районда шул хәтле күп үтә чаралар. Шуның өчен без ышанабыз, үзебезнең телебез безнең сакланырга тиеш, ул сакланачак та. Монда безнең хөкүмәттә безгә ярдәм итә һәм үзебездә тора. Инде планнарыбыз зур, алар барсы да тормышка ашырга тиеш дип ышанам. Әлеге җыенда республикада бердән-бер булган безнең татар телендә чыгып килүче балкыш тапшыру турында да сүз булды. Безнең хезмәтебезне дә хупладылар, хуплап телгә алдылар. Һәм инде шушы җыенның ахырында әлеге тапшыруны дөньяга чыгаруда зур күп көч куючы Ихлас мәчетебезнең имам хатибы Мөхәммәд хәзрәт Галләмгә сүз бирелде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мехрибан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Газиз халкым, мөхтәрәмә Рима Амировна. Бүген бу җыенда төшеп диңгезгә күп итеп инҗеләр алдык. Инде гамәл өчен барысында күңелгә салыйк. Һәм сүз башында Башкортстан җиреңне үбеп дидек дұғалар гәүһәри һәм дахи булсын дип сәнәләр җәүһәри дип дұғалар кылмактамын. Газизләрем, борынгы гарәп мәкале. Адам баласы үзе белмәгәнне инкар итәр. Хатта аңа каршы чыгар. То есть
человек отрицает и враждует с тем, чего не знает. Бүгін тіл мәселесіне қағылдық. Әлбәттә, біздің сүйіклі ұнықларыбыз, балаларыбыз инде туған тілні білмәселәр, білігіз, нәқ шушы ғараб мәқаліндегі көбік. Туған тілні инқар итәшәкләр, қаршы шығалар, иранмәйшәкләр, һәм аның үшін тары бір тігі шақлыда тырышмайшәкләр, аңа ярдәм итмәйшәкләр. Чөнки ул аны білмей. Ул ғана да түгел, ул аның дошманы була. Менә тарихи хакыйкать шулайдыр. Инде шушы сәгатьләр эчендә бик күп тәҗрибәле акыл ияләренең сүзләрен йөрәгемә салдым. Менә мәсәлән берсе гади генә Кайгы районыннан килгән укытучы теленә сандугач кунган диярсең. Чөнки ул үзенең эшен яхшы белә. Шуның өчен ул аны яхшы итеп, безнең йөрәкләребезгә һәм җилекләребезгә төшәрлек итеп сөйли. Мәгълүм, яһудиләрнең баш каласы Иерусалим дип хыяллансалар, инглизләр, Лондон диләр, французлар, Париж диләр, әрмәниләр, Яраван диләр, руслар әлбәттә Москва диләр. Һәм татар халкы да үзенең мәгънәви баш каласы Казан дип хыялланып гомер кичерә. Бу хакыйкать. Башкортстан татарлары әлбәттә Башкортстанда яшәп, китапларында Казан баш калабыз диләр икән. Әлбәттә бу дөрестлек, бу хакыйкать. Ләкин бит иҗади карасаң, яратып карасаң, дөнья матур. Казан да матур, Уфа да матур, Ереван да матур, Париж да матур. Бу матурлык төшенчәсенә багылы туганнар. Башкортстаныбызда, Аллага шөкер, хәзер Башкортстан тарихы укытыла. Аннан укып бөтен нәрсәне дә белеп була. Һәм татар теле, әдәбияты, китаплары, ул шын китап була. Үзенең оясында чыккан китаплар гына. Әйтәләр бит, сандугач оясында сайрый дип. Менә шушы мәкалләргә караганда, бу хезмәтләрдә бер фикергә лайык. Инде газизләрем, мин бүген Рима Амировна янына килеп, мин дә бер сүз әйтим әле. Ефәк белән генә бүлеп сүзләрен. Мин милгән халкым бик зур бер дәрәҗә бирде. Мин Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының президиум агзасы. Бу минем өчен бик шәрәф. Ихлас мәчетендә мин инде 25 ел хезмәт күрсәтәм. Һәм менә соңгы 4 елда инде программабыз 4нче ел китте. Балкыш исеме белән чыга. Эшләребез әлбәттә булай мактанырлык түгел, ләкин хурланырлык булмаса да, без шуңа разый. Мин туган телләрне, милләтне саклауның пайгамбәрбез өйрәткән ысулын беләм. Ул насихат. Милләткә, балаларыгызга телегезне өйрәтмәгез, динегезне дә өйрәтмәгез, ә телегезне, милләтегезне, динегезне сөйдерегез дигән. Менә күрәсез, сөйдерсәгез балаларыгыз һәр нәрсәне сездән дә яхшырак булып өйрәтәләр. Мин Мияка районы Баязит авылында укыдым. Минем әткәй-әнкәйләрем минем белән фақат туган телдә генә сөйләштеләр. Ләкин туган телгә мөхәббәтне минем Мәкәрәмә апа укытучым өйрәтте. Мин бүген дә аның аркасында татар теленең ларлар, гына кисәкчәләрнең дөрес язылышын яттан беләм. Шуның өчен һәр халык үз телен яхшы өйрәнергә тиеш. Татарлар татар телен, ә башкортлар башкорт телен яхшы итеп өйрәнсеннәр. Һәм руслар рус телен яхшы өйрәнсеннәр. Менә мин татар телен белгән өчен һәр урысны бүген ничек русча сөйләшергә кирәк икән өйрәтә алам. Һәм һәр башкортны мин ничек башкортча сөйләшергә кирәк матур итеп дип өйрәтә алам. Хатта мин башкорт телендә интервью биргәндә Баймак районында тыңлап утыралар икән. Ай, бу башкортча оста сөйли, татардыр бу дип әйтәләр. Алла. Инде туганнарым, тагы да шуны өстәп әйтәм. Эшченҗа пирза курзам бер пиринҗал катизана. Мин һәр шуашны шуашчада сөйләргә өйрәтә алам.
Һәм үрнәген өйрәтеләм. Мин сезнең йөрәкләрегезгә дәрт, калыпларыгызга куәт телим. Безнең Башкортстанда шундый тaqdir. Biz шушы туфракларда, шушы җирләрдә Аллаһның әмре белән яшибез һәм туган телебездә безгә бүләк. Һәм моңа чаклы Башкортстанда бер асыл кошның ике канаты кебек башкорт теле, татар теле шундый югары очып матур мәдәниятләргә ирешеп килде. Ләкин бер заман бер канаты киселде. Һәм сезгә бер җан әрдешемне әйтәсем килә. Бу хакыйкатны бүген Башкортстанда шундый тизлек белән башкорт теле юлга чыга, юкка чыга. Һәм шундый тизлек белән калышмыйча татар теле дә юкка чыга. Чөнки берсе белән берсен бастыралар, тегеләй иттерәләр, булай иттерәләр, тегеләй мәҗбүр итәләр, булай мәҗбүр итәләр, биздерәләр, исәнгәрәтәләр. Менә шуның өчен беләсезме, мәхәббәт дигән нәрсә бер телләргә, милләтләргә басылды. Менә бу бик мөһим нәрсә. Дөньяда җирләрдән күкләргә ирешкән бер көч, куәт, бер моң бар. Ул әлбәттә мәхәббәт белән типкән йөрәкнең моңы, тавышы, теле. Менә шушы мәхәббәт булса гына башкорт теле гөрләп чәчәк атачак. Шушы мәхәббәт тигезлек булса гына татар теле дә Башкортстанда чәчәк атачак. Менә димәк мәхәббәтнең әһәмияте, мөһимлеге шуннан гыйбарәттер. Мин тагы да үзебезнең Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының хезмәтенә югары бәя бирәм. Мин аны бик яратам. Рима Амировна гомерен, җанын, рухын бирә. Һәм менә сез барыгыз да алтын канатлар, алтын таянычлар булдык. Һәм ниһаят Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясы бөтен халкыбызны, республикабызның бөтен милләтләрен берләштерүче көчле бер баганага әйләнде. Һәм мин арыга тагы да Рима Амировна сезгә зирәк зиһен, камил акыл, тулы иман белән ватан, милләт, дин һәм исламият өчен бетмәс көч, сүнмәс дәрт теләп дугалар кылмактамын. Һәм дә без үз илебездә, үз өебездә, үз җиребездә яшибез, үз өебездә, үз көебез дип тагы да Башкортстаныбыз өчен я гүзәл шөкер итик, я бер дөнья тутырганчы, я бер күңел тулганчы. Шушы мәхәббәт белән, шушы аңлайыш белән генә газаплар бетәчәк, җәфалар китәчәк, бәхетле киләчәк безнеке булачак.